Хәерле көн, Татарстан! Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар! Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы һәм нәтиҗәле эш көне теләп калабыз. Гыйлем таратуда, рухи тәрбия бирүдә һәм милли гореф-гадәтләребезне саклап калуда дин галимнәре, ишан һәм имамнарның хезмәтләре гомер-гомергә зур булган. Алар арасында танылган дин эшлеклесе, галим, мәгърифәтче Нургали Хәсән улы Хәсәнов, унтугызынчы гасырның икенче яртысы, егерменче гасыр башында яшәгән иң күренекле вәкилләренең берсе. Аның киңкырлы тормышын, иҗади мирасын өйрәнү максатыннан тарихчы, педагог Рәшит Әмишев рус телендә Татарский богослов Нургали Хәсәнов дип исемле хезмәт әзерләгән. Бүген ул студиябезгә Төркиядән килгән кунак белән килде. Әйдәгез әле аларны сәламләп узыйк. Исәнмесез! Хәерле иртә, хөрмәтле кунаклар! Бик шатбыз сезне студиябездә күрергә. Без дә бик шат, хәерле көннәр булсын. Тәшәккүр ederiz. Әйе, менә Төркиядән килгән кунагыбыз да юктан гына килмәде, чөнки Нургали ага Хәсәнов үз заманында Госманлы империясе җитәкчесе, мөселманнарның танылган хәлифе Солтан Габделхәмид икенче белән очрашуга лаек була. Бу турыда без әле бераз соңрак сөйләрбез. Ә хәзер, Рәшит әфәнде, Нургали ага Хәсәновның шушы бай иҗади мирасы турында һәм, гомумән, безнең тамашачыларыбызга аңлатып китегезче, кем булган ул Нургали Хәсәнов? Нургали Хәсәнов, татар халкының мәшһүр дин әһеле, ишан, мәгърифәтчесе. Бу күркәм шәхес озак еллар, 30 елдан артык Буа шәһәрендә мәдрәсә белән җитәкләгән. Шунда, шул төбәктә ул дин өчен, мәгърифәт өчен зур хезмәтләр куйган. Бик күп имамнар, шәкертләр, күркәм татарның зыялыларын әзерләп чыгарган. Шулай ук ул дини әсәрләр язып калдырган һәм шул җирлектәге теге дини, гомумән, халыкның тынычлыгы өчен, тәртипле, матур яшәве өчен Шуңа күп хезмәтләрен куйган, рухи яктан тәрбияләгән аларны. Хәсәнов Нургали Хәсән улы 1852 елның сигезенче ноябрендә Казан губернасының Тәтеш өязе Морзалар авылында, хәзерге Апас районы, затлы дин әһелләре гаиләсендә дөньяга килә. Ул борынгы татар морзалары нәселеннән була. Казандагы атаклы һәм борынгы Апанай мәдрәсәсендә белем ала. Соңрак Бохараның танылган Мир гарәп мәдрәсәсенә укырга китә. Бохара голәмәсенең махсус дини җыелышында имтиханнарны уңышлы тапшырып, гыйльми дәрәҗә ала һәм Бохара галимнәре арасына керә. Бохарада ул бик күп күренекле дин әһелләре белән таныша. Хаҗ кылганда Нургали Хәсәнов Госманлы хәлифәтендә яшәгән ишаннар белән дә очраша. 1886 елда Нургали Хәсәнов Бохарадан туган ягы Буа шәһәренә кайта. Халык шатланып аны бер тавыштан имам һәм мәдрәсә җитәкчесе итеп, җаваплы вазыйфага сайлый. Нургали Хәсәнов үз гомерендә бик күп шәкертләр укыта һәм тәрбияли. Алар арасында 200 гә якын имам, 120 ахун, 8 зур мәдрәсә җитәкчесе һәм башкалар. Дин галиме татар милләтенең, мөселман өммәтенең хәлен күреп, аларның проблемаларыннан да читтә кала алмаган. Мәсәлән, егерменче гасыр башына кадәр татарларда җомга хөтбәләре гыйбадәт өлеше дип гарәп телендә генә сөйләнгән. Аны үзгәртү, халыкка аңлаешлы итү мәсьәләсе дин галимнәре тарафыннан күтәрелеп чыга. 1906 елны Нургали Хәсәнов, Галимҗан Баруди, Габдулла Буби белән бер рәттән, иң беренчеләрдән булып аны тиешле рәвештә дәлилләп чыгалар һәм татар телендә үткәрә башлыйлар. Башка дин әһелләре дә моңа кушылып, Халыкка җомга вәгазенең төп өлешен ана телендә сөйләүне кулланылышка кертәләр. Ислам мәгарифе өлкәсендәге югары казанышлары һәм халык белән уңышлы эшләгәне өчен Нургали Хәсәновка төрле дәүләт бүләкләре бирелгән. 1897 елның декабрендә император Николай Икенчедән тырышлык өчен көмеш, 1905 елда алтын медаль, Шулай ук 1906 елны мөселманнарның хәлифе, төрек солтаны Габделхәмид Икенчедән беренче дәрәҗәле Османлы мөселман дөньясының иң югары ордены белән бүләк алган ул. Рәшит әфәнде, ә нәрсә этәрде сезне нәкъ менә аның иҗатын өйрәнергә? Яшь чагында мин үзем Буа шәһәрендә үстем, һәм шуңа да инде ул тарихлар миңа кызык иде. Өлкән кешеләр ул тарихларны сөйлиләр иде. И мәктәптә укыган елларда шул тарих белән кызыксынып китеп, аннан соң педуниверситетка тарих факультетына кереп, шунда инде диплом эшләрен язганда шул Буа тарихын язырга булдым инде диплом эше итеп. Шунда эшләгәндә шушы Нургали Хәсәновның хакында мәгълүматлар килеп чыкты, архивларда табылды. Аның турында кызыклы шундый материаллар һәм шуларны инде әкренләп туплый-туплый, менә 15 ел эчендә инде шактый бай мирас тупланды, Алланың рәхмәте белән шушы Казан федераль университетында докторантурада укыганда инде диссертация белән янә параллель шушы эшне дә эшләдем инде. И шулай итеп хәзер зур бер китап формасына кереп, шушы Буа районы җитәкчесе Ранис Камартдинов аны инде бастырып та чыгарырга ярдәм итте. Һәм шулай ук Буа якташлык җәмгыяте дип тә искәртеп әйттек, әйе. Алар да үз эшләрен кертәләр. Шуңа да инде менә Аллаһка шөкер, шушы мондый зур олпат шәхесебез булганлыгы күрсәтеп узыйк. Тамашачыларыбызга да менә шушындый хезмәт ул. Әйе. Ну, бу Алланың рәхмәте булды инде, шулай теге килеп чыгуы, шундый бөтен ну, җае чыгуы, шулай материаллар табуы, бу бик көтмәгән шундый кызыклы хәл инде. Ну, еллар дәвамында шул җыйган хезмәтнең теге нәтиҗәсе инде, Аллаһка шөкер. Рәхмәт, кемнәр шушы эштә ярдәм кулы суздылар инде. Шулай Казан федераль университеты халыкара мөнәсәбәтләр институтында Рамил Хәйрутдинов, ул тоже үзенең өлешен кертте. Ну, ул башлаган ул хезмәтне миңа тулысынча итеп язып китап формасына китерергә Аллаһка шөкер насыйп булган иде. Шуңа да бик канәгать, шатлыклы мизгелләр безнең өчен. Шушы галим 2022 елны хәзер инде халыкка таныла. Ул Нургали Хасанов, Галимҗан Баруди, Шиһабетдин Мәрҗани, Риза Фәхретдиннәр янәшәсендә булган шундый бер зур олпат шәхес. Совет елларында гына омтылды ул кеше, ну, сәясәткә бәйле инде. Хәзер менә Аллаһка шөкер, яңа заманда тарихчыларның теге эзләнүе нәтиҗәсендә менә ул хәзер килеп чыкты. Аның исеме кире кайтарылды дип әйтергә кирәк. Аллаһка шөкер. Шул уңайдан менә документаль фильм да чыкты. Татарский богослов Нургали Хасанов дигән брошюралар менә русча, татарча чыкты. И шулай ук 10 сентябрь көнне үткәрелде Буада зур халыкара конференция. Анда инде шушы галимнәр Казаннан килделәр, төрле шул төбәктә яшәүче күренекле шәхесләр җыелып, шушы Нургали Хасановны халыкка таныттылды. Аллаһка шөкер, шушы районыбыз җитәкчеләре үз өлешләрен шушы хезмәткә куйдылар, чөнки мондый герой кирәк районга да, и гомумән татар халкына да геройлар кирәк. Алар тәрбияли халыкны, алар үрнәгендә шундый күркәм шәхесләр тагын киләчәктә туа. Шуңа күрә инде бик яхшы. Без әле Нургали Хасановның эшчәнлегенә әйләнеп кайтырбыз. Һәм хәзер менә без инде берничә кат әйттек, Төркиядә дә бит менә фактларга күз салсак, чынлап та Нургали Хасанов үз заманында Госманлы империясе җитәкчесе Габделхамид икенче белән аралашкан кеше. Бу Төркия солтаны. Һәм хәтта менә шушы фактларны күздә тотып, менә мондый төрек телендә китап та бастырылып чыккан. Һәм аның авторы бүген безнең студиябезнең кунагы. Сөйләп китегезче, менә сез бу фактларны кайдан алдыгыз? Нәрсә илһамландырды сезне шулай ук инде Нургали Хасанов турында китап бастырырга? Ben Tatar mirasıyla 1990'lı yıllarda tanıştım. Musa Carullah Bigiyev'in bir kitabı vesilesiyle. Ondan sonra burada çok büyük bir medeniyet olduğunu, Kazan Hanlığı ve Altın Orda devletinden bu yana çok parlak bir medeniyete sahip olduklarını anladım ve burayı araştırmaya başladım. Rızaettin bin Fahrettin'in biyografisini yazdım. 2 kitabını tercüme ettim Türkiye Türkçesine. Bilahare Abdullah Bubi ile Yusuf Akçura'dan da birer eser tercüme ettim. Daha sonra Daniyar Gülmüttünov kardeşimiz vesilesiyle onun gönderdiği dijital kitaplar içerisinde Nurali bin Hasan'ın El Avatıful Hamiyediye isimli seyahatnamesini gördüm. Arkasından 58 yıl asırda Cevelen isimli Tatarca bir özeti aynı seyahatnamenin. O ikisini hazırladım. Onu hazırlarken biyografisini de yazayım dedim. Çok teşekkür ederim Daniyar kardeşime, Raşit Beylere. Bana çok malzemeler gönderdiler buradan. Ben Osmanlı arşivinden olsun, Rusça kaynaklardan olsun bulabildiklerimi değerlendirerek bir biyografi de kaleme aldım. Böylece bir tür ortak bir yayın çıkmış oldu. Aynı zamanda yani aynı dönemde Rusya ile Türkiye arasında bu şekilde tanışmış oldum. Yani daha önce Nurali bin Hasan'ın ismini bilmiyordum. Bu vesileyle öğrenmiş oldum. Бик яхшы. Тәрҗемә итсәгез. Ну, безнең галимебез әйтә, ул татар мирасы белән кызыксына башлады һәм шөгыльләнә башлады 90 елларда. Беренче китап ул Муса Джарула Бигиевның, танылган татар дин галиме булган. Ул аны тәрҗемә иткән. Аннан соң Ризадин Фәхреддиннең ике китабын тәрҗемә иткән. Аннан Абдулла Бубый һәм Юсуф Акчураның берничә китап, сәяхәтнамәләр чыгарды. Менә шулай итеп әкрен генә кереп татар тематикасына, Татарстанда зур, бай мәдәниятле халык яши икән, аңлый башлады һәм тирән шушы тематикага казына башлады һәм китаплар яза башлады. Һәм аннан соң менә шушы 4-5 авторлардан соң Нургали бин Хасанның сәяхәтнамәгә тап булды. Аннан соң аны кызыксына башлады. Менә бу китапның 150 бит ул аның биографиясе, димәк, ул саллы гына аны өйрәнгән. И менә бу ике сәяхәтнамә Нургали бин Хасанның шушы китапка кергән тагын. Әйе. Ансын шунысын да искәртеп әйтергә кирәк, Нургали Хасанов үз гомерендә бик күп шәкертләр тәрбияләгән дә шәхес бит. Менә аларның да исемнәрен атап үтсәгез, Рәшит әфәнде. Чыннан да Нургали Хасанов шушы татар халкының күркәм бик күп шәхесләрен әзерләп чыгарган. Беренче чиратта инде ул имамнар, хәзрәтләр, мәдрәсәләрдә хезмәт итүчеләр ул чор өчен инде бик актуаль булган, чөнки ул чорда татарлар дини халык, бик шундый чын динне тотып яшәүче халык булган. Шушы шәкертләр арасында бик шундый зыялы кешеләр бар. Мәсәлән, Дәүләт Думасы депутаты һәм безнең тарихчыбыз мәшһүр Хади Атласи, шулай ук икенче бер депутат Абдулла Нәҗметдинов, шулай ук язучылар Зариф Бәшири, Гомәр Тулумбар, Тулумбай, Шакир Мөхәммәдов, Ярулла Вәлиев һәм шундый башка шәхесләр. Шулай ук танылган дин галиме ул чор өчен Мөхәммәд Садык Иманкулов һәм башка шундый күркәм шәхесләр бар. Алар арасында гарәп теле буенча доктор, мисал, Бакый Халидов һәм башкалар. Абдурахман Тахирҗанов та ул шул чорга бәйле кеше була инде. Мәдрәсәдә шулай укыган була. Шундый вот олпат шәхесләрне әзерләгән Нургали Хасанов. Менә Аллага шөкер, хәзер таныла. Без шатланабыз шуңа. Бик яхшы. Төркиядән килгән кунагыбызга сорау бирим әле. Менә сез Рәшит Амишевның әлеге хезмәтен укыдыгызмы һәм аны ничек бәялисез? Ben Rusça bilmiyorum ama çok faydalandığımı söyleyebilirim. Rusça tercüme ederek Google'dan tercüme etmek suretiyle çok faydalandım. Zaten kitabımda da gerek teşekkürlerimi ettim, gerekse de kaynak olarak çok yararlandığımı orada dipnotlarda gösterdim. Безнең галимебез әйтә, ул рус телен яхшы белми, шуңа күрә бу аның теге бу китапны файдаланудан бераз шик булган, ләкин аның примечаниеләрдә искәртмәләрне ул кулланган һәм үзенең хезмәтендә шулай ук бу китапны бик еш телгә ала. Шуңа күрә бу аның өчен бер чыганак булган. Бу Рашид әфәнденең чыгарган китабы. Özellikle buranın arşivi ve Rusça kitaplar konusunda kendilerinin eserlerinden çok yararlandım. И бик күп күчергән ул төп чыганаклар инде бу аның хезмәтендә теге Нургали бин Хасанның төп әсәрләр күбрәк булган инде чыганаклар. Алар белән кулланган, ну, бөтенесен белгән, бөтенесен кулга тоткан и кулланган алар белән. Аңлашылды. Рәшит әфәнде, аңлашыла ки, бу рус телендә чыккан хезмәтегез, әлбәттә, инде башка төбәкләрдә безнең шундый олуг, олпат шәхесебез, дин галиме булуын белергә тиеш. Ә менә шулай да сорамый кала алмыйм, татар теленә тәрҗемә итү караламы менә бу китапны? Безнең хыялыбыз инде ул татар телендә чыкса бик әйбәт булыр иде, берәр шундый спонсор килеп чыгып. Болай үзем инде кыска вариантын әзерләгән идем китапның, теге кыска гына татар телендә 40 битле формада инде танышыр өчен. Ә бу калын варианты инде шул галимнәр өчен күбрәк, теге тирәнрәк өйрәнергә теләүчеләр. Галимнәр өчен һәм шулай ук инде китап кибетләрендә дә табып була. Табып була. Татар китап нәшрияты үзе сата аны хәзер. Шуңа күрә инде киләчәктә әле эзләнүләр дәвам итәчәк. Нургали Хәсәновның теге мирасы бай аның, һәм бу китап әле тагын да калыны булып, кире бастырылып, шулай халык инде аны шатланып укыр, кулланыр. Чөнки Нургали Хәсәнов ул бер үрнәк шәхес, аның теге файдалы шәхес, җәмгыять өчен герой кеше, рухи остаз, теге ул теге бөтен яктан шундый безнең өчен кызыклы, киңкырлы шәхес. Шуңа күрә аны укып бик күп үзең тормышың эчендә файдалар алып була. Теге без теге кайвакыт авырлыкларга зарланабыз инде, әмма ләкин бу галим шундый югары дәрәҗәгә дә ирешкән, әмма тормышында да күп авырлыклар күргән, шуларны үтә алган, ничек үткән, менә шулар да бик китапта тәфсирләп бәян ителә. Безнең татар халкы бик бай тарихка, мәдәнияткә ия. Үткәнебезне карасак, менә 1100 елдан артык уже ислам дине белән халкыбыз яши, һәм аның бөтен культурасы да, шундый тарихы да шул дингә бәйле, зур дәүләтләр тоткан һәм зур шундый шәхесләре, геройлары булган халык. Бүгенге көндә дә андый шәхесләребез күп, шундый үрнәк булырдай, җәмгыятьне алга алып баручы, теге яхшы яктан безгә файда китерүче шундый кешеләребез күп, Аллаһка шөкер. Шушы тарихыбызны белсәк, тамырларыбызны белсәк, безгә инде алга таба эш итәргә, матуррак тормыш алып барырга, бәхетлерәк булырга безгә җиңелрәк булачак. Һәм бигрәк тә инде рухи мирас, шушы дин, ул безгә көч бирә, идеологик форма безгә инде тагын да алга таба дөресрәк яшәргә булышачак. Шуңа күрә шундый шәхесләр аша динебезне тагын да күбрәк өйрәнергә сәбәп, тотырга сәбәп, и тагын да шундый бай мирас белән яшәүгә, киләчәктә матур киләчәккә ирешергә сәбәп дип өметләнәбез, уйлыйбыз. Kendi kültür ve medeniyetin dışında başka kültür ve medeniyet arayışı içerisinde. Tabii Tataristan gençleri de bundan bu konuda farklı değil. Onlara kendi zengin medeniyetlerine dönmelerini, köklerine dönmelerini, başkalarına ihtiyaç duymayacaklarını ifade etmek isterim. Aksi takdirde gelişemeyeceklerini söylerim, söylemek isterim. Tüm Tatar halkına selam hürmetlerimi sunarım. Tatar halkı бик зур мираска ия. Ул аны тирәнтен өйрәнеп әйтә ала шуны һәм бөтен татар халкына ул сәламне җибәрә инде. Бик зур рәхмәт бүгенге иртәгезне безлән башлаганыгыз өчен һәм инде Нургали ага Хәсәнов турында шулкадәр бай мәгълүмат биргәнегез өчен. Бүгенгә шулар иде. Без сезнең белән иртәгегә кадәр саубуллашабыз. Исән имин булыгыз.